«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Шантаж. Шантаж. Шантаж дольщиков. Үлешләтә төзелештә катнашып алданусылардың шантажы. Шантаж дольщиков. Үлешләтә төзелештә катнашып алданусылардың шантажы. Чиновник госстроя назвал голодовку обманутых дольщиков шантажом. Үлешләтә төзелештә катнашып алданусылардың ашаудан баш тартуын Госстрой түрәһе шантаж дип белдерде. Чиновник госстроя назвал голодовку обманутых дольщиков шантажом. Үлешләтә төзелештә катнашып алданусылардың ашаудан баш тартуын Госстрой түрәһе шантаж дип белдерде. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».